Әмирхан Еники. Тынычлану. Көнне. Иртәнге сәгатьтән үк берку эсселек үзен шул чаклы сиздерә дә башлар икән. Гаҗәп, хәтта төне дә җиңеллек китермәде. Суынырга өлгермәгән таш йортлардан, таш урамнардан тузан исен аңкытып, һаман бөркелеп торды бу китмәскә килгән эсселек. Менә 3 атна инде яңгыр тамганы юк. Температура көндезен 30-дан артып китә. Төннәрен 20-дән дә төшми диярлек. Бер кат җәймәгенә ябынып ятсаң да, йоклап китә алмыйча газапланып бетәсең. Мендәреңнең салкын чарак җирен эзләп, аны кат-кат әйләндерергә мәҗбүр буласың. Кышкы суыктан да әшәкерәк икән ул берку эсселек. Гасим Салахович та шәрә килеш диярлек киң кроватының читенә таянып, күзләрен дә ачарга иренеп тик кенә утыра. Әллә ялкаулыктан, әллә хәлсезлектән. Икесе дә бардыр ахырсы. Шулай да ялкаулыгы хәлсезлектән иде. Хәлсез булганга күрә аның кыл да кыймылдатасы килми иде. Чөнки ул бик начар йоклады. Тирләде пеште, әйләнде тулганды, һаман да шул әшәке эсселек аркасында. Әмма сәбәп бер аңарда гына түгел иде шикелле. Төп сәбәп йөрәгендә булса кирәк. Йөрәге таза түгел иде Гасим Салаховичның. Менә хәзер дә ул кроватыннан кузгалырга кыймыйча, гүя йөрәгенә колак салып утыра. Нишли? Ничегрәк тота ул үзен тәндәге тере җан? Көйсезләнмиме? Ялгышмыймы? Хәрәкәт итүе ничегрәк? Шуны әйтергә кирәк. Соңгы вакытларда йөрәге аның нәкъ менә йоклаганда яки уянгач үзен ныграк сиздерә башлады. Нидән? Ни өчен? Бүгенгесен берку һава, начар йокыдан да күрергә мөмкин, ә башка көннәрдә бу хәл билгеле Гасим Салаховичны борчый, кәефен боза, куркытып та куя иде. Ярамый бит былай ди ул, үз-үзенә җитди бер хәтәрне сизгәндәй, һәм бөтен эшен ташлап, бүген үк врачка күренергә кирәк дигән карарга да килә. Ләкин шулай дисә дә ул бармый күренми, чөнки эшеннән аерыла алмый. Ә врачка бару үзе бер мәшәкать. Аннары иң гаҗәбе, йөрәк үзе дә тәмам тынычлана, хуҗасын бер дә диярлек борчымый башлый. Гүя хуҗасының эше, хәрәкәте, кайгысы аңа да күчә. Ул да шуларга көйләнә, җайлаша, гүя үзен юри оныттырып тора. Кыскасы, яраклаша белә йөрәк кешегә. Тик менә кеше үзе еш кына йөрәге белән хисаплашмый. Борчый, җәберли, оныта бичараны еш кына. Сәбәпләре моның 40 төрле. Санап кына чыгарлык та түгел. Гадәттә, кешенең үзен гаеплиләр, саклый белмәде йөрәген диләр. Әмма кеше үзе генә саклый ала микән соң аны? Иң элек кешенең үзен сакларга кирәк түгел микән? Икенче атна инде Гасим Салахович 3 бүлмәле квартирасында япа-ялгыз яши. Хатыны больницада, улы Кырымга китте. Ирексездән төрлесен уйларга туры килә аңа ялгызлыкта. Бигрәк тә бүгенге шикелле иртәдән үк йөрәгенең хәлсезлеген сизеп торган чакта. Ул бит бала түгел, үз хәленең җитдилеген аңлый торган кеше. Ярый, әллә ни булмасында ди, ләкин шулай да. Һәм мондый минутларда Гасим Салаховичның күңелендә хатыны белән улына карата ирексездән рәнҗү хисе уяна. Дөрес, сирәк уяна, әмма ялгызлыгын тирәнрәк сизгән һәм күңеленә төрле шомнар килгән чакта уянмыйча калмый иде. Белергә теләмиләр, тиешенчә игътибар итмиләр аның хәленә хатыны да, улы да. Эше шундый күп, киренке, тыгыз бер вакытта аны тоттылар да ялгыз калдырдылар. Хатыны Рәмзия ханым юк авыруын бар итеп дигәндәй, белештермичә ашаса, кайчагында бавыры авырткалы иде. Тикшертүләр ясар өчен спецклиникага киреп ятты. Ә малай Радик, 2нче курс студенты, имтиханнарын ашык-пошып биреп бетерде дә, ниндидер хөр егетләр һәм кызларга ияреп, Кырымга китеп барды.
Гасим Салахович фикеренчә, клиникага кіріп яту да, Кырымга китеп бару да һич тә зарури, кичектермәс эш түгел иде. Ә менә аның өчен хәзер чынлап та бик тыгыз вакыт. Уку юлы төгәлләнеп килә, студентлардан имтиханнар кабул итү башланды, һәр төрле отчетлар язасы бар. Бу вакытны кафедра мөдиренең урак өсте дияргә ярый. Иртәдән кичкә кадәр ул хәзер бушамаячак. Ашау-эчү, ятып торуның да рәте юне булмаячак. Кыскасы, авырга киләчәк аңа. Әмирхан Еники. Тынычлану. Шуны уйлап, ул хатынына әйтеп тә карады. Җаный, әллә бераз сабыр итеп торасыңмы? Нинди вакыт икәнен беләсең? Урын барында кіріп ятарга кирәк, диде Рәмзия ханым үзеп кенә. Урын булыр иде әле. Ә минем көтәсем килми. Миңа авыр булачак бит, аңлыйсыңмы? Эшемнең иң тыгыз чагы. Сингел үзеңне генә кайгыртасың. Минем сәламәтлегем турында уйлап та карамыйсың. Эгоист син, диде Рәмзия ханым кинәт кыза ук башлап. Һич тә алай түгел, әнкәсе, диде Гасим Салахович хатынының тынычландырырга ашыгып. Синең сәламәтлегең минем өчен дә бик кадерле. Сүз бит клиникага керүне бераз кичектерү турында гына бара. Тикшерүләр үтәр өчен генә булганда ашыкмаска да ярыйдыр инде. Ярыйдыр. Аны син беләсеңме, әллә минме? Аннары синең эштән бушаган чагыңны көтсәң, кабергә кергәнеңне дә сизми калырсың. Юк инде җан кисәгем. Клиникада урын бар чагында керәм дә ятам. Бала түгелсең, үз-үзеңне генә карый алырсың әле. Билгеле, мондый катгый сүзләрдән соң бәхәсләшеп торуның мәгънәсе юк иде. Бигрәк тә авыру мәсьәләсендә, бигрәк тә хатының белән. Гомумән, хатынны сүз белән җиңеп булмый. Юк, мөмкин түгел. Бөтен дәлилләрең аның кырыш логикасына бәрелә дә шәлпәрәмә килә. Иң яхшысы шигенү, нервны бузмас өчен, йөрәкне саклар өчен бары тик шигенү. Шигенү, калганы ник шунда шәнчелеп китми. Беренче мәртәбә генә түгел инде. Зуррак, җитдирәк мәсьәләләрдә дә аңа еш кына шигенергә туры килде. Гадәтенә керде дияргә ярый. Шигенсә, семьяда азмы күпме татулык һәм тынычлык урнаша. Ә бу Гасим Салахович өчен иң зур ганимәт. Аннары ул мондый татулык урнашкан чакларда үзеннән шактый яшь, шибәр, әмма еш кына кәҗәләнергә ярата торган Рәмзиясен иркәли дә, сөя дә ала. Сирәк кенә булса да. Я, аңа тагын ни кирәк? Тик шулай да, әлеге рәнҗү тойгысы аның күңелендә бер вакытта да бетми диярлек. Яки бетеп торган төсле генә була да, берәр сәбәп чыгу белән яңадан көчәеп китә. Чөнки күп вакытта ул тынычлык хакына дөреслекне, гаделлекне корбан итеп шигенергә мәҗбүр була. Чөнки эгоизм җиңә, ә эгоизм белән килешүе бик читтән. Нәкъ менә бу очрактагы шикелле. Рәмзия керәм диде һәм керде дә ятты. Һич нигә карамастан. Урынсыз, мәгънәсез эгоизм түгелмени бу? Инде хәзер Гасим абзаңа 2 көннең берендә клиникага барып йөрү мәшәкате дә өстәлде. Рәнҗемәс җиреңнән рәнҗерсең. Ичмасам куркуга салырлык берәр җитди авыру булса иде. Юк, анысы да юк. Үзе уйлап чыгарган шик кенә бар. Устарды кеше врачларның башын әйләндергә. Хатыны клиникага кереп ятканда, улы Радик өйдә иде әле. Бик кызу имтиханнарын биреп йөри иде. Гасим Салахович та тынычлана төшкән иде. Бөтенләй үк ялгыз түгел, өйдә сүз кушарга кеше бар. Имтиханнарыннан бушагач, әнисе янына да баргалар дип ышанып тора иде. Ләкин Радик имтихан биреп бетерү белән әтисенә бер сүз әйтмәстән каядыр китәргә җыена да башлады. Билгеле, ата кеше аптырый калды. Кая син былай дип сорады ул улыннан. Кырымга, диде малай гади генә әйтеп. Моны ишеткәч, Гасим Салахович бик гаҗәпләнде. Хәтта ышанып бетмәгәндәй күпмедер ара сүз әйтә алмыйча торды. Аннары сабырлыгын җуймаска тырышып, тагын ипләп кенә сорады. Син, улым, әзрәк уйлап эшлисеңме моны? А в чем дело, диде Радик тыныч кына. Нин больницада, минем эшем баштан ашкан, ниткән Кырым ди ул шушындый чакта.
Миңа отдыхать итәргә кирәкме, юкмы? Җәй узын өлгерерсең, хәзергә менә өйдә ял итәрсең. Ха, диде егет башын чөя биреп. Көлке, өйдә пенсионерлар да ял итми хәзер. Әниң чыккач, син дә китәрсең. Кая? Каяда булса, әнә үзебезнең Идел буендагы студентлар лагерена. Юк булмый. Мин Кырымны күрмәгән, только Кырымга. Кырымны менә мин 40-тан узгач кына күрдем, диде Гасим Салахович тыелып кына. Егет әтисенең бу минуттагы хәлен әллә сизми, әллә сизергә теләми иде, шактый дорфагына таптың чем гордиться, диде дә бөтенләй аркасы белән үк борылды. Гасим Салаховичның эчендә кинәт дөрләп ачу кабынды. Малайының җилкәсенә төшеп торган озын чәчләреннән урап алып, яңадан үзенә таба бурасы килде. Ләкин ул тыелып калырга мәҗбүр булды. Һәр төрле кискен хәрәкәт аның йөрәге өчен хәтәр иде. Шулай да ачуын сиздерерлек итеп әкрен генә әйтте. Әгәр дә мин рөхсәт итмәсәм, поздно, диде егет игътибарсыз гына. Безнең билетлар уже кисәдә. Радик күптән инде әтисеннән курыкмый иде. Нишләп курыксын, нишләтә ала ул аны? Берни дә эшләтә алмый билгеле. Һәм берни дә эшләтә алмавын Гасим Салахович үзе дә бик яхшы белә иде. Кул күтәреп суга алмый ул студент егеткә. Хәленнән дә килми. Табигаты да сыйдырмый андый кыргыйлыкны. Әмирхан Еники. Тынычлану. Үз гомерендә бер тапкыр Радикка 11-12 яшь чагында бик ачуы килгәч, аның яңагына шәп кенә бер шилтерәткән иде. Анда да әнисе малайын кочаклап ярты көн үкерде. Ул үзе шул эше өчен үкенеп бетә алмыйча күпме газапланып йөрде. Юк, ата-бабайлардан калган тәрбия ысулы бетте, онытылды, күптән юкка чыкты. Әлбәттә, Гасим Салахович хәзерге заман педагогы буларак андый ысулларның бетүе белән һичшиксез килешә. Тик шулай да үз малайың өчен генә булса да берәр төрлесен саклау зарарда итмәс иде бәлки. Менә Гасимның үз атасы, мәрхүм, кыска саплы каеш чыбыркысын ишек яңагында гына элеп тота иде. Әйткәнен тыңламасаң яки берәр әшәкелек эшләсәң, хәзер үк шул чыбыркысын шүйдән ала торган иде. Әлләләне әйттерә иде ул зәһәр чыбыркы. Ләкин сыртка бик сирәк төшә иде бит. Күп вакытта әтисе аны хутка җибәрмичә кире элеп тә куя иде. Әмма чыбыркы бар. Чыбыркыны онытырга ярамый. Нишләргә генә уйласаң да, кылт итеп ул искә төшә торган иде. Әлбәттә, хәзер чыбыркыны сагыну Радик әйтмешли үзе бер көлке. Сатып алыйм дисәң дә, юк ул хәзер. Тик менә аның урыны буш калды. Шунысы кызганыч. Яхшы сүз, үгет насихат белән генә максатка ирешүе бик читен икән шул. Тегенең кебек үтемле түгел берсе дә. Әмма сүздән башка чара юк. Искерсә дә, үтмәсләнмәсә дә бердән-бер ысул шул гына. Гасим Салахович үз алдына озак кына уйланып торганнан соң, авыр гына сулап, малайыннан янә сорады. Без дигәнең кемнәр инде алар? Ну, Вовка Бобров, Гена Соловьев, Рита Козлова, Эмма Булатова, Марсель Ганеев. В общем, компания менә дигән. Студентлармы? В основном. Кем балалары соң алар былай ансат кына Кырымга очып китәргә? Это не имеет значения. Шулай да, кем акчасына йөрмәкче буласыз? Мин синнән акча сорамыйм. Рәхмәт монысы өчен, башкаларыгыз? Радик аз гына икеләнеп торды, шулай да кыйланып әйтте. Башкаларның родительләре сорамасаң да бирәләр. Без унижения. Алай икән, диде Гасим Салахович кызара төшеп. Күрәсең, бик байлардыр инде. Причем байлык, просто понимают. Нәрсәне? Понимают наши потребности. Ах, шулаймыни. Алар аңлый, мин аңламыйм икән. Хуш, шулай да булсын ди. Ләкин бит сезнең потребностьне үтәр өчен бер аңлау гына җитми, аның өчен хочеш не хочеш 300-400 тәңкәңне кесәдән чыгарып та бирергә кирәк. Аны кайдан алырга?
Ярый, минем хәлемнән килә. Аңламасам да мин бирә алам. Башка кеше? Мәсәлән, уборщица булып эшләүче берәр апа кадерле малайының потребностен бик аңлый да, тик менә сезнең белән Кырымга җибәргә хәленнән килми. Ул чагында нишли? Ялгышасың, па. Рита Козлова, биофак студенткасы, тоже уборщица кызы. Безнең белән барачак, вот так. Гасим Салахович бер мәлгә аптырый калды. Күңеленә шунда ук ямсыз уйда килде. Берәр акчалы кешенең яшерен сөяркәседер әле ул юньсез кызый, ләкин бу уен тизрәк үзеннән куарга тырышты. Дөрес, булмый торган хәл түгел, ишеткәне дә бар андыйларны, тик бу чиракта бик сак булырга кирәк иде. Онытырга ярамый, малае белән сөйләшә ул. Шулай да әйтмичә түзә алмады. Әгәр дә сезнең ул Ритагыз әнисе җилкәсендә шулай кылана икән, бу бик кызганыч. Бишара хатын, аның өчен муеныннан бурычка баткандыр. Үзе ипи белән суда гына утыра торгандыр. Юк, жестоки ул сезнең мактаулы кызыгыз, мехрибансыз. Радик әтисенә нәфрәт белән диярлек карады. Син, па, абсолютно бер нәрсә белмисең. Син страшно артта калган кеше. Син просто невежа. Җитәр, малай актыгы, диде Гасим Салахович буыла язып. Күземә күренмә, изең булмасын монда. Яхшы, мин күренмәм, диде егет һич исе дә китмичә, һәм юри ашыкмыйча гына ишеккә таба юнәлде. Ләкин бел, дип кычкырды әтисе аның артыннан. Әниең белән сөйләшмичә торып, мин сине Кырымга түгел, Арчага да җибәрмим. Егет ишетмәгәндә шикелле, артына да борылып карамыйча чыкты да китте. Гасим Салахович хәлсезләнеп креслосына барып утырды. Сул кулын йөрәге өстенә куеп торды. Йөрәк шактый каты тибә. Ләкин авырту шәнчү кебек нәрсә сиздерми иде. Шуңа күрә дару-мазар да кабып тормады. Бераздан тынычлана төшкәч, Гасим Салахович уйлана башлады. Кызганычка каршы улының бер нәрсә белмисең дигән сүзләрендә дөреслек юк түгел иде. Бигрәк тә тормыш мәсьәләсендә һәм хәзерге яшьләрне аңлауда. Нигә ул алай? Тормыштан бөтенләй аерылган кешедә түгел ләбаса. Бөтен үзгәрешләрне, яңалыкларны күреп тә тора шикелле. Ләкин үзе дә сизә, нәрсәнедер белеп җиткерми, аңлап җиткерми. Әйтик, кешеләрнең көнкүрешләрен. Сүз дә юк. Кешеләр хәзер җиңелрәк тә, яхшырак та торалар. Әмма шуның белән бергә аларның килерләре тигезләнеп биткәне юк бит әле. Аерма шактый зур. Мәсәлән, профессор алган 450-500 сум айлыкны бик күпләр алмыйлар ич әле. Ә шулай да 70 сум ала торган вахтерның яки уборщицаның кызы 80 сумлык импортный сапожкаларны киеп йөри. Ничек итеп моны эшләргә мөмкин? Дөньяның чыгымы күп, ничек кенә арттыра алалар? Баш җитәрлек түгел. Әмирхан Еники. Тынычлану. Әйтәләр иде. Кеше хәзер яшәргә остарды дип. Ни дигән сүз бу? Ничек аңларга ул остаруны? Берничә җирдә эшләүме? Хаклы һәм хаксыз премиялар алумы? Спекуляция белән шөгыльләнүме? Ниһаять, дәүләт милкен әкрен генә ташумы? Берәүләрнең әйтүенә караганда, остару дигән төшенчәгә бу ысулларның барысы да керә имеш. Тик кеше кайда, кем булып эшләүенә карап, шул ысулларның берәрсен оста гына куллана икән. Ышансаң ышан, ышанмасаң юк, анысы синең эш. Гасим Салахович ул ысулларның берсен дә белми иде, әлбәттә. Бер вакытта да бер тиен харам акча кермәде аңа. Хезмәт хакы аның һәр вакытта зур булды. Иркен мул гына яшәр өчен җитеп торды. Кайчандыр фән әһелләре халык арасында иң яхшы тәэмин ителгән катлаудан санала иде. Ә хәзер дөнья тигезләнеп бара шикелле. Һәр хәлдә Гасим абзаң ашаган ишкәнне, Гасим абзаң кигәнне һәр кем диярлек ашый эчә дә, кия дә. Хәтта уздырып та җибәрәләр.
Білімі юк, квалификациясы юк, машинасы бар. Әнә кая китте эшләр. Хәерле булсын. Халыкның тормышы елдан-ел яхшыра икән, бу бик әйбәт. Ул шулай булырга тиеш тә. Тик әлеге харам ысуллар гына тамыр җая күрмәсен иде. Гаять зарарлы нәрсә, кешене тәмам боза, җәмгыятьне имгәтә торган хәтәр нәрсә. Бигрәк тә яшьләргә күчә башласа, бик начарга әйләнеп китүе мөмкин. Аның симптомлары юк түгел. Акча яратучы, акча артыннан куучы яшьләр студентлар арасында да бар, кызганычка каршы. Менә шушы нәрсә Гасим Салаховичны айруча борчый да инде. Чөнки аның белүенчә, яшьләрдәге акчага, малга комсызлык һич тә нужадан түгел. Иске мәгънәсендәге нужа юк та ул. Бик иртә, бик яшьли, әле кеше булып җитәргә дә өлгермәс борын, рәхәт, иркен яшәргә омтылудан гына килә. Менә үз улы белән бәхәс талашуның бик ачык бер мисалы түгелмени? Әйе, улы аңа син бер нәрсә дә белмисең па дигән гаеп ташлады. Ул бит менә 30 ел инде шул яшьләр арасында яши, шуларны укыта, тәрбияли. Нәрсәне белмисең ул? Яшьләрнең уйларын, хыялларын, теләкләрен, кыскасы, ичке рухи дөньяларынмы? Шуны күздән тотып әйтәм, Радик. Әйе, 40 ата баласының ичке дөньясын белеп бетерү гаять читен. Мөмкин дә түгел диярлек. Бигрәк тә 4-5 ел сайын алар алмашынып тора. Берәүләре китә, икенчеләре килә, һәм гел генә үзгәреп килә. Син һаман искечә каласың. Һаман олая барасың, һәм табигый хәл. Яшьләр гүя синнән ераклаша, син инде аларны томанлырак, ятрак итеп күрә башлыйсың. Әйе, белүләре бик читен. Әмма белмим дип әйтергә дә аның хакы юк. Бу үз-үзеңә каты һәм гаделсез хөкем чыгару булыр иде. Иң элек аның өчен көн кебек ачык бер хакыйкать шуннан гыйбарәт ки, сугыш артыннан ук укырга килгән яшьләр белән хәзерге абитуриентлар арасында искиткеч зур аерма бар. Бөтен җәһәттән сугыштан соң килгәннәрнең күпчелеге буйга кичкенә, арык, үз башлары өтек, үзләре бик күндәм, тыйнак булса, хәзер килүчеләр барысы да диярлек озын буйлы, тук чырайлы, завык белән киенгән, үз-үзләренә нык ышанган таза, шибәр егетләр һәм кызлар. Тегеләрдә белем чамалы, дәрт теләк бик көчле булса, буларда инде белем бик күп, шунлыктан ахры кыюлык та, әрсезлек тә җитәрлек. Тегеләр университет бинасына изге бер җиргә аяк баскандай, эшләреннән дулкынланып һәм чын күңелдән шатланып керсәләр, хәзергеләр исә хис-хыялларга артык бирелмичә, бары үтеп китү турында гына борчылып, бик эшлекле кыяфәттә килеп керәләр. Дөрес, университетка керү сугыштан соңгы елларга караганда шактый авырлашты. Каты конкурс аша үтәргә кирәк. Әмма үтә алганнар инде үзләрен судагы балык кебек хис итә башлыйлар. Алар арасында бик сәләтле яшьләр дә бар. Киләчәктә алардан чын фән эшлекләре дә, зур белгечләр дә һич шиксез чыгачак. Ихтимал, үзләрендә шундый көч-куәт барын сизгәнгә күрәдер дә алар бик хөр кыланалар. Фикердә, сүздә хөр, менә хикмәт нәрсәдә. Гүя аларның үз башлары эшли, үз хакыйкатьләре бар. Гүя алар бөтен кыланышлары белән сиңа, әнә, үз предметыңны бел, башкасында эшең булмасын дип әйтергә телиләр. Әлбәттә, мондый чакларда Гасим Салаховичка бик яман су булып китә торган иде. Яраклашу, шулай ук бу котылгысыз бер күренеш микән ни, хәтта үз балаңнан да. Әмирхан Еники. Тынычлану. Билгеле инде, ул Радикны Кырымга китүдән дә туктата алмады. Шул ук көнне клиникага барып, бу хакта сүз башлагач, Рәмзия ханым гадәтенчә уйлап нитеп тормыйча гына, "Ник тыясың китсен" диде. Аңа да ял итәргә кирәк иш. Ләкин вакыты ул түгел бит. Син монда, мин анда ялгыз башым.
Рәмзия ханым шунда ук аның сүзен бүлде. Радикның ни гайбе барсың? Ул бит инде синең эшеңне эшләп йөрмәс? Эш андамы ни, диде Гасим Салахович үртәлеп. Үзем өчен әйтмим мин. Менә синең яныңа да кемдер килеп йөрергә тиеш бит әле. Ә мин эгоистка түгел. Миңа кирәк булыр дип кенә Радикны иптәшләреннән аерырга һич тә теләмим. Ләкин моның авырлыгы миңа төшәчәк. Авыр булса син дә килмәссең. Ятармын әле шунда, тол хатын кебек. Я Хода, дип куйды Гасим Салахович ирексездән. Ник син минем һәр сүземне кирегә тырмыйсың да торасың? Менә киләмиш. Тик миңа барсына да өлгерүе шитен, аңлыйсыңмы шуны? Бик яхшы аңлыйм. Ләкин Радикны барыбер җибәргә кирәк. Иптәшләреннән яхшы түгел. Аның кай җире ким? Юк, барсын. Инде расходыннан курыксаң, акчасын да үзем рәтләп бирермен. Бусы тагын ни дигән сүз? Нигә? Әллә мин белмиммени? Нәрсәне? Синең саранлыгыңны шуңа күрә җибәрәсең килмидер әле. Эй, Рәмзия, ничек телең әйләнә, диде Гасим Салахович тирән әрнү белән. Аңлый алмыйм мин сине, җаный. Әллә ни булды сиңа? Миңа бер ни дә булганы юк, диде Рәмзия, гаепсез баладай елмаеп кына. Ә менә син, дускай, чынлап та үзгәрдең. Картаясың ахыры. Ярый, шифахана сүз көрәштерү урыны түгел. Китим булмаса, диде Гасим Салахович, авыр гына урыныннан кузгалып. Нәрсә китерим? Апельсин согы тапмассыңмы? Монда берәү хатынына китерде. Импортны икән. Оннары минем шелтәрле бюстгальтерымны онытма әле. Бик иссе була башлады. Шифоньерның уң тартмасында өстәгенә күрерсең. Гасим Салахович ярый фәлән дип тормады. Бары чарасыздан башын гына какканда итте. Урамга чыккач, тел астына валидолын салды һәм иләсрәк бер хәлдә университетка таба атлады. Әйтергә кирәк, соңгы вакытларда аңа гасабилану, нервы бозу бер дә ярамый иде. Шунда ук йөрәккә суга, башына каба, җитмәсә хәтере дә кинәт кенә югалып торгалый. Кеше сүзен тиз генә аңламый, алдында яткан әйберне дә күрми башлый. Иртәрәк килә түгелме соң әле бу зәхмәтләр? Аңа бит әле 59 яшь кенә. Хәзерге безнең заман өчен әллә ни күп тә түгел шикелле. Дөрес, 3 елга якын ул фронтта йөрде. Шуның михнәт газапларын кичерде. Берничә тапкыр бик хәтәр хәлләргә дә юлыккалады. Ләкин шулай да бер авыру контузияны исәпләмәгәндә, кул аягы бөтен килеш әйләнеп кайтты. Башта ярыйсы, йөрәк тә таптаза иде әле ул чакларда. Тик соңгы 4-5 ел эчендә генә бирешә башлады. Күрәсең, еллар үзенекен итә. Какшата әкрен генә кешене. Аннары безнең бу тыңгысыз, киренке заман кеше өчен шактый куркыныч бер нәрсә китереп чыгарды. Стресс дип атыйлар аны. Кинәт башка төшкән зур хәсрәттән яки һич көтелмәгән берәр күңелсез эштән була диләр ул явызны. Хәтта көтелмәгән зур шатлыктан да була имеш. Хәер, анысы инде шәт татырга туры да килмәс. Ә менә һәр төрле ямсыз эштән туганын Гасим абзаңа татырга туры килгәне бар. Дөрес, алар вак стресслар иде. Кичек кебекләр генә. Ләкин барбер каты тешлиләр, каһәрләр. Рәмзия белән бүгенге сөйләшү дә әнә шундый кичектәй кичкенә стресс иде. Ә шулай да Гасим Салаховичның кәефен чынлап торып бозар өчен җитә калды. Һәм бик авыр уйлар да кузгатты. Күпме бергә гомер иткән ир белән хатын бер-берсен аңламасыннар әле. Гаҗәп бит бу. Гүя икесе ике телдә сөйләшәләр. Бигрәк тә соңгы 2-3 елда алар арасындагы каршылык, аңлаша алмау ни сәбәптәндер аеруча ешайып китте. Гасим Салахович тұрып аптырый. Әллә бу хатыннар 45-тән узгач психически үзгәрә башлыйлар микән? Менә аның Рәмзиясе кебек. Ни әйтсәң, шуңа каршы төшә. Һәр сүзеңне гел кирегә бора.
Bir нинди дәлилең аңа үтми дә, кирәкми дә, юньләп тыңламый да әле ул сине. Шуның өстенә, Рәмзия аңардан 11 яшькә кечерәк. Табигый инде, ул кисезләнергә ярата. Ул моны үзенең Ходай биргән хокукы дип саный. Әйер дигән кемсә, үзен яшь хатыннан яраттырасы килсә, һәр вакытта аның көенә торырга, аңа юл куярга тиеш. Гаделлекне, дөреслекне аяк астына салып булса да. Иң аянышы тагын шул, Рәмзия ханым бөтен мәсьәләдә диярлек гел менә малае ягын кайыра. Гел аны гына яклый. Дөресме, кирәкме, урынлымы, анда аның эше юк. Ул ана кеше, ул гына малайын аңлый, кызгана, ә син деспот, син бары кысу, тыюны гына беләсең. Өстәүнә, җитмәсә малай алдында еш кына көлеп тә, чынлап та, синең әтиең инде шундыйрак та, мондыйрак дип әйткәләп тә тора. Әнә саранлыкны аңа таккан шикелле. Ә малай яшь, кемнең хаклы хаксыз булуын уйларлык акыл юк әле аңарда. Кем аның яклы, кем аңа файдалы, ул бары шуны гына белә. Табигый инде, ул күбрәк әнисенә ялыша, үзенә кирәкне аның аша алырга тырыша. Ә әтине тыңламаска да була, әтидән курку юк. Әнә шулай бер-берсеннән читләшә, ераклаша ата белән бала. Аптырый инде Гасим Салахович бу хәлгә. Төрлечә уйлап карый иде. Әллә Рәмзиядә җиткән улын әтисеннән әзрәк көнләшү дә бар микән? Үзенеке генә әйтергә тырышу. Үзенә генә карату. Буламы шундый нәрсә хатыннарда? Ә бәлки аның үзендә дә берәр гаип бардыр. Берәр төрле хаталык эшләгәндер дә. Тик ул аны эш, мәшәкать аркасында сизмичә калгандыр. Хәзер инде әйтү читен, ләкин шулай да бер эпизодны яхшы хәтерли, чөнки аңа әле күп вакыт та узмады. Әмирхан Еники. Тынычлану. Радик 10-чыны бетергән елны әнисе белән шундый сүз булып алды. Дөресрәге, Рәмзия үзе башлап аңардан сорады. Син Радикның кем булуын теләр идең? Гасим Салахович үзенең язу өстәлендә нидер эшләп утырган җиреннән генә бары кеше булуын диде. Менә шушы сүзгә Рәмзия ханым бөтенләй күтәрелеп бәрелә язды. Яман кызып иренә: "Ахмак, идиот", диде. "Мин синнән аны сорыйммыни? Ул булай да кеше, 4 аяклы хайван түгел." Хайванның 2 аяклысы да була димәкче иде дә Гасим Салахович ярый тыелып кала белде. Рәмзия бит асылда улыбызны кайсы вузга кертәбез, кем итәбез дип сорамакчы иде. Ә ул акыллы башланып, әнә нәрсә әйтеп ташлады. Ә соңыннан Рәмзия ханым улы алдында ничә тапкыр әтиең кешегә дә санамый дип кабатлады. Яхшы сүздә кайчан баш казыгына әйләнә икән. Әйе, сәер халык бу хатыннар җенесе. 2 төпле, юк, 3 төпле чемодан кебек. Ниләр генә ятмыйдыр аның төпләрендә. Кайчагында шундый көтелмәгән берәр әкәмәт китереп чыгара, шаккатудан тәмам телсез каласың. Әнә бит, Радикка акчаны да үзем табып бирермен ди. Күзендә йоммый. Менә бу ичмасам көлке. Әйтерсең акчаны ул үзе таба. Ярый, хәерле булсын. Барыбер хатын бик кирәк кеше, аңардан башка күңелсез, кызыксыз. Әйләнеңдә шыксыз бушлык. Гаилә тормышына бер ирәнгәч, башкача яшәү мөмкин дә түгел. Тик җайлаша, яраклаша белергә кирәк. Яраклаша белсәң, яшәп була диләр, күпне күргән агайлар. Шул ук кичне Гасим Салахович малай алдына 250 сумны чыгарып салды да әйтте: "Менә сиңа акча, шуны җиткерергә тырыш. Әйбәт кенә йөр, бәла казага тарма. Кайда икәнеңне хәбәр итәрсең", диде. Егет бер сүздә дәшмәде, тик аның йөзеннән "То-то старик" дигән сыман елмаю гына чагылып узды. Икенче көнне үк ул рюкзагын аркасына киеп, фотоаппаратын муенына асып, үзе кебек хөр, горур егетләр һәм
Аларны иңнәренә таяндырып йөртүче шалбарлы кызлар белән бергә Кырымга, диңгез буендагы ташлар арасында кызынып ятарга китеп тә барды. Исән сау гына йөри күрсеннәр инде балакайлар. Исән йөрсәләр, башта акча сорап телеграммалар килер. Аннары үзләре дә кояшта кара янган бәхетле кыяфәтләр белән кайтып төшәрләр. Көне булыр икән бу хәтле дә теңкәгә тигән эсселек. Өченче атнага китте бит инде. Зур бер афәткә әйләнмәсә ярар иде. Игеннәр ни хәлдә икән? Яланкырлар, болыннар, терлекләр дә интегә торгандыр. Шакырып кына китерәсеңмени шифалы яңгырларны? Юк шул әле, юк кешедә андый кудрәт. Шулай да кузгалырга вакыт, күптән вакыт. Хатыны белән малае өйдә булса, уянгач булай карават читендә изрәп, иренеп утырыр идемени. Ялгыз булгач менә утыра. Берәүдән дә тартынмый, уңайсызланмый. Үзенә күрә бәләкәй генә бер хөрлек. Дөресен генә әйткәндә, ялгызлык ул кадәр начар нәрсә дә түгел. Күпмегәдер семья ыгы-зыгысыннан кутылып торасың, әзрәк жан тынычлана, үз алдыңа уйланып була, тып-тын бүлмәдә дөньясын онытып эшләп яки укып утырып та була. Я начармыни ул? Тик менә хәлсезлек кенә борчымасын иде. Гасим Сәләхович ике карават арасындагы тумбочка өстендә яткан сәгатенә үрелеп карады. Сәгать 9 иде инде. Мәлҗеп узаграк та утырган икән, хәерсез. Унда инде аңа кафедрада булырга кирәк. Карават башыннан зәңгәр буйлы киң пижама шалбарын алып киде. Аякларына артсыз шүәкләрен эләктереп кенә кухняга чыкты да, газ плитасына ут кабызып, чәй кайнатырга куйды. Ванна бүлмәсенә кергәч, башта кулы белән ияген, яңагын ышкып карады, ләкин бүгенгә ярар әле дип кырынып тормады. Аннары краннан суны шактый гына агызып торып, битен күзен юарга кереште. Су барыбер көткәнчә салкын ук булып килмәде. Шулай да әйбәтләп юынгач, бераз хәл кереп җиңеләеп калды. Шуннан соң яңадан кухняга кереп, тиз генә ашы эчә башлады. Билгеле, ашау ягы аның хәзер мактанырлык түгел иде. Кичтән калган берәр күкәй, искерәк булки белән ак май, берәр чәшкә куе гына сөтле чәй, завтрак дигәне әлегә менә шул. Аннары сәгать 12ләрдә ашыга төшкәч, университет буфетында ул тагын җиңелчә генә берәр тамап ялгап алачак әле. Инде эш беткәч, кайтышлый сәгать 4ләрдә татар ашларына кереп, татарча токмач белән татарча пешерелгән ит кисәге ашап чыгачак. Тик кай көннәрдә токмач та ит тә беткән була. Ашап бетерә халык. Шуңа бераз кәефсезләнә, моңырдана Гасим абзаң, ләкин башка җиргә кереп тормый. Чөнки татар ашларыннан башка җирдә аңа ярарлык ризыгы юк та диярлек. Хек белән дуңгызны гафу итсеннәр, аның нәфесе кабул итми. Кайтышлы юл өстендәге магазиннан сөт, иремчек, каймак кебек азыклар сатып ала да, инде үзе бик әйбәтләп кенә сөтле токмач белән берәр төрле бутка пешереп ашый. Дөрес, карын канәгатьләнеп бетми бетүен. Ләкин аның каравы йөрәгенә җиңел була. Az ашасаң, күп яшәрсең дигәннәр имеш безнең ерак бабайлар. Әмирхан Еники. Тынычлану. Гасим Сәләхович кыска җиңле саргылт күлмәген, янчелә төшкән капрон эшләпәсен киеп һәм биге бузык иске зур портфелен күтәреп өеннән чыкканда, сәгать 10 тулып килә иде инде. Урамга чыгып, кояшка эләккәч тә ул аның агарган тимердәй кыздыруын тойды. Тизрәк күләгә якка күчте һәм ашыкмыйча гына урам буйлап атлады. Бу урамнар буйлап Гасим Сәләхович менә 30 ел атлый инде. Шуның 20 елын кафедра мөдире буларак. Шулай уза гомер. Әмма ул үз эшеннән бик канәгать. Бөтен илгә исеме билгеле мәшһүр университет аның туган йортына әверелде дияргә дә ярый. Шунда үсте ул. Шунда шактый зур дәрәҗәгә иреште һәм тормышын тәэмин итәрлек матди җирлекне дә, үзенә кирәк мәгънәви азыкны да шунда тапты. Билгеле, төрле чаклар да булды.
Төрле авырлыкны кичәргә, төрле кыенлыкларны җиңәргә дә туры килде аңа. Шунсыз бер генә хезмәт тә булмый торгандыр инде безнең заманда. Шулай ук кайбер максатына да ирешә алмады. Мәсәлән, күпме генә уйланса, борчылса да, докторлык диссертациясын ахыры яза алмыйча калды. Ул бит тарихчы. Тарихчының эше гадәттә зур күләмле, тарих өлкәсендә чын фәнни хезмәт тудырыр һәм ниндидер яңа сүз әйтер өчен бик күп эзләнергә, тикшеренергә, уйланырга кирәк. Тарихчыдан да күп нәрсә таләп ителә хәзер. Ә ул яшьрәк, җигәрлерәк чакта, әйтик, 50нче елларның башларында тарих фәне өлкәсендә ниндидер бер торгынлык хөкем сөрә иде. Нидер көтү, тыелып тору, саклык күрсәтү хас иде тарихчыларга ул елларда. Менә ни өчен алар әзер программа нигезендә тәкъдим ителгән дәреслекләр буенча студентларга лекциялар укуны артыграк күрәләр иде. Җиңелрәк тә һәм хәвефсезрәк тә. Инде гыйльми дәрәҗә алыр өчен берәр хезмәт язарга кирәк булса, бу очракта да теманың отышлырагын, үтемлерәген сайларга тырышалар. Ә андый өстәгенә яткан темалар һәр вакытта табыла. Баралар. Фән әһелләре арасында дежур тема дигән төшенчә дә бар хәтта. Кыскасы, безнең Гасим Салахович та асылда әнә шул юл белән китте. Аспирантураны бетереп, университетта калгач, ул бик җигелеп һәм бик бирелеп студентлар белән шөгыльләнә башлады. Ә тора-бара кандидатлыгын яклап, ниһаять кафедра мөдире булып алгач, инде укыту тәрбия эшләре аның өчен төп хезмәт, төп йөк булып калды. Вакытын, көчен, акылын, хәтта сәламәтлеген дә биткәнче шуңа бирде. Үзе әйтмешли, университет белемле кадрлар әзерләп чыгаруга багышлады ул бар гомерен. Әмма ләкин университет эчендә шуның бер кешесе була торып, фәнни эшләрдән бөтенләй ваз кичү һич тә мөмкин түгел иде. Фәнни эшләр буенча кафедрада махсус план бар. Шунда кемнең нәрсә эшләргә тиешлеге ачык язылган. Һәм бу планны үтәүне тәэмин итү Гасим абзаң җилкәсендә. Беренче нәүбәттән аңардан сорыйлар. Шул сәбәпле аңа бу очракта да үзе утырып язуга караганда башкаларны эшләтергә, башкалардан таләп итәргә туры килә иде. Иң мөһиме кафедра үтәсен. Кафедра үтәсә, аның да йөзе ак. Мөдир җитәкчелек итә белгән диячәкләр. Хәер, ул үзе дә каләм тибрәтмичә тормады торган. Редакцияләрнең заказлары буенча төрле даталарга карата мәкаләләр, теге яки бу темага багышланган брошюралар, чыккан китапларга рецензияләр, кыскасы, шуның кебек вак нәрсәләр шактый күп язылды. Билгеле, булар да хезмәт, әмма алар гына җитми. Канәгатьләндерә алмый иде Гасим Салаховичны. Галим дигән исемне акларлык, горурланып кулга тотарлык җитди зур хезмәте, калын китабы юк иде аның. Һәм бу юклык аның җанын гел ии дә тора иде. Бигрәк тә соңгы елларда. Чөнки соңгы 10-15 ел эчендә тарих фәне бездә дә шактый җанланып китте. Бер-бер артлы яңа хезмәтләр чыга башлады. Һәм айруча күзгә ташланганы яңа яшь галимнәр үсеп калкып чыкты. Өлгер һәм кыю галимнәр. Менә шуларның барысын да уйласаң, чынлап торып борчылмыйча хәлең юк. Артта калу дигән нәрсә бик хәтәр. Иртәме, соңмы, исемеңә дә, дәрәҗәңә дә китереп суга ул. Ә бит аның күптән уйлап йөргән теләк хыялы да бар иде. Татарларда эшче сыйныфының туы һәм формалашуы дигән темага зур бер хезмәт язмакчы иде. Шуңа дип, ничәмә еллар буенча Петр патша заманынан алып дигәндәй күпме материал җыйнады ул. Әнә калын папкаларга тутырып бәйләнгән килеш ярты шкафны биләп яталар. Әмма ни кызганыч, шуны утырып тәртипкә салырга, эшкә кертергә, бөтен бер язма хәленә китерергә вакыт та, мөмкинлек тә таба алмады. Мөдирлек йотты аны. Хәер, бу үзеңне юатыр өчен генә әйтелгән сылтау түгелме? Кешеләр икесен дә сыйдыра ләбаса. Ихтимал, аңа җитди хезмәт өчен кайбер сыйфатлар, әйтик, көчле теләк, тәвәккәллек, ниһаять үзеңне мәҗбүр итә белү җитмәгәндер. Шуның өстенә тагын фикерне эшләтү, хыялны җиңү, сәләтеңне сынау, иҗатны шулар кабындыра бит инде. Әмирхан Еники. Тынычлану. Ничек кенә булмасын, ул һаман сузды да сузды.
һәм суза торгач, иң ганимәт вакытын уздырып та җибәрде. Дәртле һәм җигәрле чагын. Үтте инде. Булмады дип бәлки тынычланырга да ярагандыр. Булай да эше начар түгел, ләкин ул һич тә тынычлана алмады. Үкенү, кимсенү, хәтта уялу аның җанын борчыды да торды. Ә борчылу бик кирәк нәрсә икән. Борчылу ахыр чиктә кешене кузгата да ала икән. Башкаларга да гыйбрәт бу. Кыскасы, моннан 3 ел элек Гасим Салахович үзенең ял айларында бер кая да китмичә, тотты да шул папкаларын сүтеп актара карый башлады. Материал бик күп, бик кызыклы иде. Борынгы лашманнардан алып, Уралдагы чуен кыючылар, Каспийда балык тотучылар, Апшеронда нефть чыгаручылар, Донбасста күмер чабучыларга кадәр барысы да монда тупланган иде. Әмма бу хәтле материалны ничек кенә эшкәртеп чыгасы да, ничек итеп бер кулъязма хәленә китерәсе. Каян гына көч аласы да, каян гына вакытын җиткерәсе. Мөмкин эшме бу? Бер мәлдә яңадан күңеле сүрелеп, әллә ташларга микән дип тә уйлады Гасим Салахович. Ләкин шулай да бер тотынгач аерыласы килмәде. Кызганыч иде аерылуы. Һич югы өлешчә файдаланып булмасмы дип баш күтәрмичә утыра бирде. Һәм утыруның бер нәтиҗәсе булмыйча калмый ул. Менә Гасим абзаң да казына уйлана торгач, шул тау чаклы материалдан йолкып алып, Донбасста татар шахтерлары дигән 140 битлек монографиясыман нәрсәдә язып ташлады. 3 ай эчендә. Соңыннан үзе дә гаҗәпләнә калды. Шундый авыр башланган нәрсәне ничектер җиңел генә язды да чыкты. Донбасс бит татар кешесенә якын җир. Йөргән таптаган, җырларына кергән җир. Бәлки шул да ярдәм иткәндер. Нәтиҗәдә менә 3 нөсхә итеп машинкада бастырылган, яңа таза папкага пөхтәләп салынган кул язма аның өстәлендә ята. Бер дә икеләнмичә нәшрияткә илт тә бир. Әмма ләкин Гасим Салахович кул язмасын йөгертеп илтергә ашыкмады. Нигә ашыгырга? Бераз ятсын әле, күз алдында торсын. Караштырыр, уйлаштырыр. Кадерле тансык бит ул аның үзенә дә. Ләкин анысыннан да битәр кул язманы кемнәндер укытып талырга кирәк иде. Газетадагы шикелле свежий головадан һәм бик ышанычлы кешедән. Ягъни киңәш күрсәтүләрен әйтерлек тә. Шуның белән бергә автор теләген аңларлык та булсын иде ул кеше. Кем бар? Кемгә ышанып бирергә мөмкин? Үз кафедрасындагы кешеләрнең берсе дә билгеле аның үтенечен кире какмаячак. Ләкин чынлап аны хөрмәт иткәне һәм чын сүзен әйттердәе кем булыр икән? Шактый уйланганнан соң, ул ахырда Идеал Ибәтович Шәйхиевне сайларга булды. Бу кафедра профессоры, тарих фәннәре докторы, арада иң яшь галим. Һәм иң мөһиме, кайчандыр Гасим Салахович кул астында аспирантураны бетергән егет. Хәер, бу кадәресе бер яктан уңайсызрак та кебек. Ләкин чынлабрак уйлаганда, моның һич бер гаибе дә юк шикелле. Шәйхиев аңа шәкерт булудан күптән узган инде. Үзен бик баш иеп, бик бөгеп тә тотмый ул. Әмма күңелендә аның элеккеге хәлфәсенә карата билгеле бер хөрмәт сакланган булырга тиеш. Димәк, хәер хаклык күрсәтүенә дә ышанырга мөмкин. Идеал Шәйхиев гомумән бик оригиналь шәхес. Искиткеч тырыш, басылып утыручы, бер генә минутында бушка әрәм итмәс. Университет китапханәсенең хезмәткәрләр утларны сүндереп кумыйча, ул чыкмый да торган иде. Котышкыч хәтер үзендә, тарихчы беләргә тиешле йөзләрчә исемнәрне һәм даталарны ул күңелдән генә әйтә дә бирә. Башка ягы ничектер, әмма башы аның чынлап та идеальный корылган дияргә була. Уйлап карак, бүтәннәр 30 елда да үтә алмаган юлны Идеал Шәйхиев 10-12 ел эчендә үтте дә китте. Аспирантураны, кандидатлык диссертациясын яклап бетерде. Ә 6-7 ел узуга докторлыгын яклап, әнә профессор да булды. Һәм үзенең моңа һич тә исе китмәде. Киресенчә, шулай булырга тиеш ул дигән шикелле генә карады. Күпләр аны артык хавалы булуда гаеплиләр. Хәлбуки, бу аның үз-үзенә бик нык ышанудан килгән гадәти тотышы иде. Гомумән, ул аз сүзле кеше, тигез, тыныч холыклы, сүз көрәштерергә, шаулап бәхәсләшергә яратмый, әмма инде сөйләргә туры килсә, бик төпләп, дәлилләп,
сеңдерерлек итеп үзенекен әйтә дә белә. Логика гаҗәп, аның өчен фән бар, ул фәндә яши, излексез казына, изләнә, өйрәнә һәм яза, күп яза. Үзәк журналларда аның мәкаләләре әледән-әле чыгып тора. Тарихтагы тикшеренә торган төп өлкәсе 18 һәм 19 гасырларда рус самодержавиесенең колониаль сәясәте, шул нигездә капитализмның үсү җәелүе һәм бу процесска Россия эчендәге төрле халыкларның тартылуы. Хәзер инде тугандаш республикаларда да профессор Идеал Шәйхиев дигән исемне яхшы ук беләләр. Әйе, хафаланырга хакы да бар егетнең. Әмирхан Еники. Тынычлану. Яшь галимнең бу уңышлары Гасим Салаховичта ирексездән бер кадәр көнчелек уятса да, ул шуңа карамастан аның өчен куана иде. Ярый, ул үзе кандидат кына булсын, фәндә зур казанышларга да ирешмәсен ди. Ләкин дә бит Идеал аның шәкерте. Аның кул астында шәп галим булып өлгерде бит әле яңа бистә малае. Шәйхиев үзе бу хакта ничегрәк уйлый торгандыр. Ул кадәресен Гасим Салахович белми иде, әлбәттә. Алай гына да түгел. Гасим абзаң нәкъ менә хәлфәләрчә Шәйхиевне үз урынына кафедра мөдире булып калачак бердән-бер лаек кеше итеп тә саный иде. Тик Шәйхиев үзе генә ни өчендер моңарча мөдирлеккә бер дә омтылыш сиздермәде. Ихтимал, аңа мәшәкатьле эшкә башын тыкканчы фән белән шөгыльләнү һәм лекциялар укып кына йөрү файдалырактыр. Шуны артыграк күрәдер. Әмма Гасим абзаң тагын үзенең бер катлылыгы белән моны шәкертнең хәлфәсенә конкурент булырга теләмәү дип кенә карый иде. Һәм дөресен генә әйткәндә, яшь галимнең мөдирлеккә ашкынып тормавы Гасим Салахович өчен бик тә әйбәт иде. Һич югы тагын бер 4 ел мөдирлектән төшмичә утырырга кирәк иде әле аңа. Озын сүзнең кыскасы, Гасим Салахович үзенең кул язмасын Идеал Шәйхиевтан укытырга булды. Иң кулай кеше шул, әгәр баш тартмаса. Хәер, ни өчен баш тартырга тиеш? Юк, тартмас, күрсәтмәс ул андый сансызлыкны кафедра мөдире Гасим абзасына. Тик җаен форсатын туры китереп, дәрәҗәне төшермичә генә сөйләшергә кирәк иде үзе белән. Һәм Шәйхиев аның янына кереп, бер сөйләшеп утырганда, Гасим Салахович сүз ахырында гына сорады аңардан. Идеал Ибятович, әгәр мин сезгә бер эшемне карап чыгарга бирсәм, ничек, вакытыгыз булырмы? Һәр вакыттагыча яхшы кара костюм, чиста ак күлмәк кигән, арык кына урта буйлы, какча битле, әмма калку маңгайлы Шәйхиев үз нәүбәтендә тыныч кына сорады. Нәрсә ул? Донбасс турында. Дөресрәге, татарларның Донбасс шахталарына кай заманда бара башлаулары турында ничек дим, тарихи бер күзәтү. Исеме дә Донбасста татар шахтерлары дип атала. Күләме зур түгел, вакытыгызны күп алмас дип уйлыйм. Шәйхиев дәшми торыбрак тагын сорады. Минем бурыч нидән гыйбарәт? Сездән мин идеал туган бер генә нәрсә ишетәсем килә. Кул язма шушы хәлендә нәшрияткә тәкъдим итәрлекме түгелме? Шәйхиев көлемсерәп куйды. Нәшрият үзенчә хөкем итәчәк. Әлбәттә, сүз бары тәкъдим итеп карау турында гына бара. Мин моны үзем дә эшли алам, билгеле, ләкин сез бит нәшрият белән күбрәк эш иткән кеше. Аларның таләпләрен яхшырак беләсез. Шәйхиев бераз гына уйланып торды. Аннары яхшы диде һәм папканы кулына алды. Карап чыгармын. Рәхмәт туган, диде Гасим Салахович һәм шуның белән сүз дә бетте. Шактый ук коры килеп чыкты бу сөйләшү. Шул сәбәпле киңәшегез фәлән булса дип тә сүз озынайтып тормады. Тик Шәйхиев чыгып киткәч кенә артыннан көрсенеп, үзенә күрә түгел егет дип калды. 3 көннән соң яшь профессор кул язманы китереп тә бирде. Эшне тиз тотарга ярата иде ул. Папканы дипломат дип йөртелгән яңа сай гына тартмадан чыгарып, укыдым диде. Минемчә бу хезмәтегезне нәшрияткә тәкъдим итәргә ярый, Гасим Салахович. Рәхмәт туган. Биреп карыйм алайса. Бирегез. Гасим Салахович әз генә сүз таба алмыйчарак торды. Бәлки, замечаниеләрегез бардыр, Идеал Ибятович.
Мин рәхәтләнеп дигәндәй, әзер. Шәйхиев бик мәгънәле генә итеп йылмайды. Сез бит миннән бер генә нәрсәне ишетергә теләдегез, Гасим Салахович. Шулай түгелме? Анысы шулай инде. Мин ҡәнәғәт. Тагын бер мәртәбә рәхмәт сезгә. Аннары әзрәк вакытны сузар өчен генә аны-моны сөйләшкәләп утырдылар, ә бер 5-6 минуттан Шәйхиев каядыр ашыккандай сәгатенә карап алды да, торып, баш кагып кына чыгып китте. Күрәсең, бу сөйләшүдә Гасим Салахович көткәнчә булып чыкмады. Янәсе ул бер генә нәрсә ишетергә теләгән. Бу кадәр коры рәсми булыр икән кеше. Бигрәк тә аның мәгънәле генә йылмаюы Гасим Салаховичка бер дә ошамады. Хәтта билгесез бер борчылу да тудырды. Әмма соңыннан Шәйхиевнең тәкъдим итәргә ярый диюе бушка булып чыкмады. Кул язманы нәшрияттә кабул иттеләр. Бик озакка сузмыйча укыдылар, ошаттылар, кемнәндер рецензия да яздырып алдылар. Гүя кул язма тышындагы исеме белән үк үзенә юл ачты. Һәм менә бер ел үтүгә күптән түгел дөньяга басылып та чыкты. 120 битлек, катыргы тышлы, кулга тотарлык бер китап һәм бу китап Гасим Салаховичка шын канәгатьләнү белән бергә рухи бер җиңеллек тә китерде. Ниһаять, җаны тынычланып, үзенә ышанычы артып, өметләре яңадан кабынгандай булды. Бит аның яшенә җиткән һәм кафедра мөдире булып торган кеше өчен моның әһәмияте кичкенә түгел. Баскан урынында әле селкенмичә нык торырга була дигән сүз. Әмирхан Еники. Тынычлану. Әйтәләр иде. Кеше хәзер яшәргә остарды дип. Ни дигән сүз бу? Ничек аңларга ул остаруны? Берничә җирдә эшләүме? Хаклы һәм хаксыз премиялар алумы? Спекуляция белән шөгыльләнүме? Ниһаять, дәүләт милкен әкрен генә ташумы? Кайберәүләрнең әйтүенә караганда, остару дигән төшенчәгә бу ысулларның барысы да керә имеш. Тик кеше кайда, кем булып эшләүенә карап, шул ысулларның берәрсен оста гына куллана икән. Ышансаң ышан, ышанмасаң юк, анысы синең эш. Гасим Салахович ул ысулларның берсен дә белми иде, әлбәттә. Бер вакытта да бер тиен харам акча кермәде аңа. Хезмәт хакы аның һәр вакытта зур булды. Иркен мул гына яшәр өчен җитеп торды. Кайчандыр фән әһелләре халык арасында иң яхшы тәэмин ителгән катлаудан санала иде. Ә хәзер дөнья тигезләнеп бара шикелле. Һәр хәлдә Гасим абзаң ашаган ишкәнне, Гасим абзаң кигәнне һәр кем диярлек ашый-эчә дә, кия дә. Хәтта уздырып та җибәрәләр. Белеме юк, квалификациясе юк, ә машинасы бар. Әнә кая китте эшләр. Хәерле булсын. Халыкның тормышы елдан-ел яхшыра икән, бу бик әйбәт. Ул шулай булырга тиеш тә. Тик әлеге харам ысуллар гына тамыр җая күрмәсен иде. Гаять зарарлы нәрсә, кешене тәмам боза, җәмгыятьне имгәтә торган хәтәр нәрсә. Бигрәк тә яшьләргә күчә башласа, бик начарга әйләнеп китүе мөмкин. Аның симптомлары юк түгел. Акча яратучы, акча артыннан куучы яшьләр студентлар арасында да бар, кызганычка каршы. Менә шушы нәрсә Гасим Салаховичны айруча борчый да инде. Чөнки аның белүенчә, яшьләрдәге акчага, малга комсызлык һич тә нужадан түгел. Иске мәгънәсендәге нужа юк та ул. Ә биертә, бик яшьли, әле кеше булып җитәргә дә өлгермәс борын, рәхәт, иркен яшәргә омтылудан гына килә. Менә үз улы белән бәхәс талашуның бик ачык бер мисалы түгелмени? Әйе, улы аңа син бер нәрсә дә белмисең па дигән гаеп ташлады. Ул бит менә 30 ел инде шул яшьләр арасында яши, шуларны укыта, тәрбияли. Нәрсәне белмисең ул? Яшьләрнең уйларын, хыялларын, теләкләрен, кыскасы, эчке рухи дөньяларынмы? Шуны күздән тотып әйтәм, Радик. Әйе, 40 ата баласының эчке дөньясын белеп бетерү гаять читен.
Мөмкин дә түгел диярлек. Бигрәк тә 4-5 ел сайын алар алмашынып тора. Берәүләре китә, икенчеләре килә, һәм гел генә үзгәреп килә. Ә син һаман искечә каласың. Һаман олая барасың, һәм табигый хәл. Яшьләр гүя синнән ераклаша, син инде аларны томанлырак, ятрак итеп күрә башлыйсың. Әйе, белүләре бик читен. Әмма белмим дип әйтергә дә аның хакы юк. Бу үз-үзеңә каты һәм гаделсез хөкем чыгару булыр иде. Иң элек аның өчен көн кебек ачык бер хакыйкать шуннан гыйбарәт ки, сугыш артыннан ук укырга килгән яшьләр белән хәзерге абитуриентлар арасында искиткеч зур аерма бар. Бөтен җәһәттән сугыштан соң килгәннәрнең күпчелеге буйга кичкенә, арык, үз башлары өтек, үзләре бик күндәм, тыйнак булса, хәзер килүчеләр барысы да диярлек озын буйлы, тук чырайлы, завык белән киенгән, үз-үзләренә нык ышанган таза, шибәр егетләр һәм кызлар. Тегеләрдә белем чамалы, дәрт теләк бик көчле булса, буларда инде белем бик күп, шунлыктан ахры кыюлык та, әрсезлек тә җитәрлек. Тегеләр университет бинасына изге бер җиргә аяк баскандай, эшләреннән дулкынланып һәм чын күңелдән шатланып керсәләр, хәзергеләр исә хис-хыялларга артык бирелмичә, бары үтеп китү турында гына борчылып, бик эшлекле кыяфәттә килеп керәләр. Дөрес, университетка керү сугыштан соңгы елларга караганда шактый авырлашты. Каты конкурс аша үтәргә кирәк. Әмма үтә алганнар инде үзләрен судагы балык кебек хис итә башлыйлар. Алар арасында бик сәләтле яшьләр дә бар. Киләчәктә алардан чын фән эшлекләре дә, зур белгечләр дә һич шиксез чыгачак. Ихтимал, үзләрендә шундый көч-куәт барын сизгәнгә күрәдер дә алар бик хөр кыланалар. Фикердә, сүздә хөр, менә хикмәт нәрсәдә. Гүя аларның үз башлары эшли, үз хакыйкатьләре бар. Гүя алар бөтен кыланышлары белән сиңа, әнә, үз предметыңны бел, башкасында эшең булмасын дип әйтергә телиләр. Әлбәттә, мондый чакларда Гасим Сәләховичка бик яман су булып китә торган иде. Яраклашу, шулай ук бу котылгысыз бер күренеш микән ни, хәтта үз балаңнан да. Әмирхан Еники. Тынычлану. Билгеле инде, ул Радикны Кырымга китүдән дә туктата алмады. Шул ук көнне клиникага барып, бу хакта сүз башлагач, Рәмзия ханым гадәтенчә уйлап нитеп тормыйча гына, "Ник тыясың, китсен" диде. Аңа да ял итәргә кирәк иш. Ләкин вакыты ул түгел бит. Син монда, мин анда ялгыз башым. Рәмзия ханым шунда ук аның сүзен бүлде. Радикның ни гаебе барсың? Ул бит инде синең эшеңне эшләп йөрмәс? Эш андамы ни, диде Гасим Сәләхович үртәлеп. Үзем өчен әйтмим мин. Менә синең яныңа да кемдер килеп йөрергә тиеш бит әле. Ә мин эгоистка түгел. Миңа кирәк булыр дип кенә Радикны иптәшләреннән аерырга һич тә теләмим. Ләкин моның авырлыгы миңа төшәчәк. Авыр булса син дә килмәссең. Ятармын әле шунда, тол хатын кебек. Я Хода, дип куйды Гасим Сәләхович ирексездән. Ник син минем һәр сүземне кирегә тырнысың да торасың? Менә киләмиш. Тик миңа барсына да өлгерүе читен, аңлыйсыңмы шуны? Бик яхшы аңлыйм. Ләкин Радикны барыбер җибәргә кирәк. Иптәшләреннән яхшы түгел. Аның кай җире ким? Юк барсын. Инде расходыннан курыксаң, акчасын да үзем рәтләп бирермен. Бусы тагын ни дигән сүз? Нигә? Әллә мин белмимме ни? Нәрсәне? Синең саранлыгыңны шуңа күрә җибәрәсең килмидер әле. Эй, Рәмзия, ничек телең әйләнә, диде Гасим Сәләхович тирән әрнү белән. Аңлый алмыйм мин сине, җаный. Әллә ни булды сиңа? Миңа бер ни дә булганы юк, диде Рәмзия, гаепсез баладай елмаеп кына. Ә менә син, дускай, чынлап та үзгәрдең. Картаясың ахыры. Ярый, шифахана сүз көрәштерү урыны түгел. Китим булмаса, диде Гасим Сәләхович,
авыр гына урыныннан кузгалып. Нәрсә китерим? Апельсин согы тапмассыңмы? Монда берәү хатынына китерде. Импортны икән. Оннары минем шелтәрле бюстгальтерымны онытма әле. Бик иссе була башлады. Шифоньерның уң тартмасында өстәгенә күрерсең. Гасим Салахович ярый фәлән дип тормады. Бары чарасыздан башын гына каккандай итте. Урамга чыккач, тел астына валидолын салды һәм иләсрәк бер хәлдә университетка таба атлады. Әйтергә кирәк, соңгы вакытларда аңа гасабилану, нервы бозу бер дә ярамый иде. Шунда ук йөрәккә суга, башына каба, җитмәсә хәтере дә кинәт кенә югалып торгалый. Кеше сүзен тиз генә аңламый, алдында яткан әйберне дә күрми башлый. Иртәрәк килә түгелме соң әле бу зәхмәтләр? Аңа бит әле 59 яшь кенә. Хәзерге безнең заман өчен әллә ни күп тә түгел шикелле. Дөрес, 3 елга якын ул фронтта йөрде. Шуның михнәт газапларын кичерде. Берничә тапкыр бик хәтәр хәлләргә дә юлыккалады. Ләкин шулай да бер авыру контузияны исәпләмәгәндә, кул аягы бөтен килеш әйләнеп кайтты. Башта ярыйсы, йөрәк тә таптаза иде әле ул чакларда. Тик соңгы 4-5 ел эчендә генә бирешә башлады. Күрәсең, еллар үзенекен итә. Какшата әкрен генә кешене. Аннары безнең бу тыңгысыз, киренке заман кеше өчен шактый куркыныч бер нәрсә китереп чыгарды. Стресс дип атыйлар аны. Кинәт башка төшкән зур хәсрәттән яки һич көтелмәгән берәр күңелсез эштән була диләр ул явызны. Хәтта көтелмәгән зур шатлыктан да була имеш. Хәер, анысы инде шәт татырга туры да килмәс. Ә менә һәр төрле ямсыз эштән туганын Гасим абзаңа татырга туры килгәне бар. Дөрес, алар вак стресслар иде. Кичек кебекләр генә. Ләкин барбер каты тешлиләр, каһәрләр. Рәмзия белән бүгенге сөйләшү дә әнә шундый кичектәй кичкенә стресс иде. Ә шулай да Гасим Салаховичның кәефен чынлап торып бозар өчен җитә калды. Һәм бик авыр уйлар да кузгатты. Күпме бергә гомер иткән ир белән хатын бер-берсен аңламасыннар әле. Гаҗәп бит бу. Гүя икесе ике телдә сөйләшәләр. Бигрәк тә соңгы 2-3 елда алар арасындагы каршылык, аңлаша алмау ни сәбәптәндер аеруча ешайып китте. Гасим Салахович турып аптырый. Әллә бу хатыннар 45-тән узгач психически үзгәрә башлыйлар микән? Менә аның Рәмзиясе кебек. Ни әйтсәң, шуңа каршы төшә. Һәр сүзеңне гел кирегә бора. Бер нинди дәлилең аңа үтми дә, кирәкми дә. Юнләп тыңламый да әле ул сине. Шуның өстенә Рәмзия аңардан 11 яшькә кечерәк. Табигый инде, ул кисезләнергә ярата. Ул моны үзенең Ходай биргән хокукы дип саный. Әйр дигән кемсә, үзен яшь хатыннан яраттырасы килсә, һәр вакытта аның киенә торырга, аңа юл куярга тиеш. Гаделлекне, дөреслекне аяк астына салып булса да. Иң аянышы тагын шул, Рәмзия ханым бөтен мәсьәләдә диярлек гел менә малайы ягын кайыра. Гел аны гына яклый. Дөресме, кирәкме, урынлымы, анда аның эше юк. Ул ана кеше, ул гына малайын аңлый, кызгана, ә син деспот, син бары кысу, тыюны гына беләсең. Өстәүнә, җитмәсә малай алдында еш кына көлеп тә, чынлап та, синең әтиең инде шундыйрак та, мондыйрак дип әйткәләп тә тора. Әнә саранлыкны аңа таккан шикелле. Ә малай яшь, кемнең хаклы хаксыз булуын уйларлык акыл юк әле аңарда. Кем аның яклы, кем аңа файдалы, ул бары шуны гына белә. Табигый инде, ул күбрәк әнисенә ялыша, үзенә кирәкне аның аша алырга тырыша. Ә әтине тыңламаска да була, әтидән курку юк. Әнә шулай бер-берсеннән читләшә, ераклаша ата белән бала. Аптырый инде Гасим Салахович бу хәлгә. Төрлечә уйлап карый иде. Әллә Рәмзиядә җиткән улын әтисеннән әзрәк көнләшү дә бар микән?
Үзенеке генә әйтергә тырышу, үзенә генә карату. Буламы шундый нәрсә хатыннарда? Бәлки аның үзендә дә берәр гаип бардыр. Берәр төрле хаталык эшләгәндер дә, тик ул аны эш, мәшәкать аркасында сизмичә калгандыр. Хәзер инде әйтүе читен, ләкин шулай да бер эпизодны яхшы хәтерли, чөнки аңа әле күп вакыт та узмады. Әмирхан Еники. Тынычлану. Зак утырды Гасим Салахович, алдында яткан гәзитегә текәлеп. Һәм ул бу минуттагы хәлен ничек кенә дип атарга да белми иде. Әллә авыр аңа, әллә түгел, әллә инде барыбер. Хәер, барыбер булуы һич мөмкин түгел. Чөнки рецензияны иң ышанган кешесе язган. Һәм шик тә юк ки, аның зарарына язган. Әмма шул ук вакытта ул Идеал Шәйхиевка бер төрле дә гаип ташлый алмый иде. Менә нәрсә аны тирән бер аптырауга төшерде. Я ничек итеп, нәрсә дә гаипли ала ул аны? Икейөзлелектәме? Әйе, Шәйхиев кул язманы укыганнан соң, менә монда язып чыккан фикерләрнең берсен дә аңа әйтмәгән иде. Ләкин бит ул үзенең шул чакта биргән киңәшенә каршы да килмич. Кул язманы нәшрияткә тапшырырга да, мастырып чыгарырга да яраган, хәтта әнә китапның укыр өчен кызыклы, гыйбрәтле булуын да әйткән. Кайда монда икейөзлелек? Юк, тагып булмый аңа бу гаипне. Тик шул гына, теге вакытта үзенең чын, асыл фикерләрен әйтеп торуны кирәк дип тапмаган. Ни өчен? Әйе, ни өчен? Нигә яшергән? Бәлки ул кул язманы сүтеп ташларга теләмәгәндер. Кызганган Гасим абзасын. Бәлки әйтеп торудан файда юк, бу карттан шуннан да артыгын көтеп булмый дип уйлагандыр. Бик мөмкин моның шулай булуы. Теге вакытта аның йөзендә чагылган мәгънәле елмаю да нәкъ менә шуны раслый түгелме? Кинәт күңеленә килгән бу уйдан Гасим Салахович үзен ничектер бик кечерәеп калган шикелле хис итте. Ниндидер мискинлек, нәүмизлек аның җанын биләп алды. Күңелендә ирексездән яшь галимгә рәнҗү хисе уянды. Ни әйтсәң дә, Гасим абзасы аны кайчандыр укыткан кеше бит әле. Остазы, хәлфә хакы бар бит әле. Аңардан башка бүтән тәнкыйть итүче табылмас идемени? Ул профессор, яшь галим, бик югарыдан торып, җитте сиңа абзый, ярдән төшергә вакыт дип әйтә кебек. Хәер, нигә әйтмәсен? Хәлфә шәкерт төшенчәсе хәзер инде бер анахронизмга әйләнеп бара. Алар Шәйхиевлар килә, хәтәр килә, юл бирмәсәң, күрәләтә таптап узарлар. Нәрсә ул аерым кеше язмышы? Алар өчен иң югары максат фән. Фән ул һәр төрле исап-хисаплардан өстен торырга тиеш. Я, алар хаклы түгелме? Юк, картайдың син. Картайдың, хөрмәтле мөдир. Гасим Салаховичның хәзерге минуттагы рухи хәлен бер генә сүз белән билгеләргә була. Бу апатия. Дөньясына, эшенә, үзенә, ниндидер Шәйхиевларга, барысына да салкын битарафлык, кызыксыз, мәгънәсез, кирәксез. Шушы минутта, шушы сәгатьтә, аннары үтәр, иншалла, үтәр. Тик булай бөкрәеп утырмаска, торырга, хәрәкәтләнергә кирәк. Йөрәгенә дә хәрәкәт кирәк. Иң яхшысы чыгып китеп, бераз йөреп кайту. Монда хәзергә әле ашыгыч эше дә юк. Кешеләр килеп кергәләгәнче, югыйсә тегесе яки бусы килеп керер дә, хәл-әхвәл сорашкан булып, гәзитәне укыганнары гаҗәпләнүләрен, хөрмәтле Шәйхиев белән килешеп бетмәүләрен белдергән булырлар. Юк, кирәкми. Алла хакы өчен икейөзлеләнмәсеннәр. Берсенеке дә бик җиткән. Гасим Салахович сәгатенә карап алды. 12 тулган икән инде. Халыкның нәкъ мыжгыган чагы. Ул алдында яткан гәзитене бүкләп, башкалары өстенә куйды. Ләкин кеше күрмәсен дип ахыры кире алып өстәл тартмасына салды.
Аннары барып, шүйдән калай шикелле янчылып каткан эшләпәсен алып киде. Ах, белсәгез иде аның бу капроннан туйганын. Юк бит, электәге башка сихәтле салам эшләпә. Портфелен алып, кабинетыннан чыккач, алгы бүлмәдә утыручы лаборант кызга узышлый гына: "Мин клиникага киттем, 1-2 сәгатьтән кайтырмын", диде. Кыз аның хәлен аңлагандай башын кагып: "Ярый, Гасим абый, ярый", дип калды. Гасим абзасы инде шунда ук үкенеп тә куйды. Нигә әле мин кая баруымны әйтеп торам? Сораган бер кешегә клиникага китте дияр. Сораучы эшеннән генә: "Ага, Шәйхиев тәнкыйтен күтәрә алмаган икән", дип уйлар. Минем кебек тә хәйлә белмәс кеше бар микән? Ләкин шуның артыннан ук ул үзен тиргәргә дә тотынды. Нишләп әле мин җыен чепухага игътибар итә башладым? Хатынның клиникада ятканын белмиләрме соң? Юк белән баш ватасың, карт тиле. Дөрес, хатын янына барырга бик иртә иде әле. Анда сәгать 4-тән соң гына кертә башлыйлар. Хәер, Рәмзия ханым аяк өстендәге авыру. Шакырткач үзе дә чыгар. Бүген барыбер аның янына барасы көн. Аннары кеше күп булмаса, бәлки ул үзе дә врачка күренер. Йөрәгенең әледән-әле борчып торуыннан бер киреп зарланырга кирәктер бит инде. Кешеләр әнә эшләре катса да тизрәк врачка йөгерәләр. Әмирхан Еники. Тынычлану. Гасим Сәләхович як-ягына каранмыйча гына озын коридор буйлап узды. Кемнәрдер аңа баш иде, ул да таныса танымаса да баш иде. Ахырда менә яп-якты урамга да килеп чыкты. Нуккыны, пешерәгенә, тынны куыра. Яктысыннан күзләр камаша. Һава эретеп агызган кургашында тик тора. Ник бер генә яфрак селкенсен? Яңгырга гына булса ярар иде. Алай дисәң, төпсез күк йөзе шат аяз. Килеп чыкмый бит шул Услан таулары артыннан кәҗә тиресе хәтлегенә бер кара болыт. Барырга, әлсерәп булса да барырга кирәк. Кирәк. Ул трамвайга утырыр өчен университет урамы буйлап түбән төшеп китте. Тротуарның кояшка караган җирләре йомшарган, аяк батып киткәли хәтта. Шәһәр урамында бик сакланып йөрергә кирәклеген Гасим Сәләхович һәр вакытта исендә тота торган иде. Бу юлы исә ул һәр төрле куркынычны онытып, бары өйрәнелгән гадәт буенча гына башын уңга сулга борды да, ашыкмыйча гына киң, хәтәр урам аша чыга башлады. Алдыннан һәм артыннан выжлап машиналар узды, әмма ул аларга юньләп игътибар да итмәде. Тукталышка килде, трамвайга утырды. Трамвай аны үргә таба алып менеп китте. Бер кыз бала турып аңа урын бирде. Рәхмәт шөкере. Гасим Сәләхович утырып, вагон тәрәзәсеннән урамга карады. Ул тыныч иде. Ул һич ни уйламый иде. Ул урамда ниләр барын да күрми иде шикелле. Көзгедә чалынгандай күзләреннән йортлар, агачлар, кешеләр үтә. Әгәр шуларның берәрсе таныш кеше булса, ул аны да ихтимал күрми танымый узар иде. Ләкин шулай да бу әле аның чын хәле түгел. Чын хәле аның үз эшендә. Каядыр тирәндә. Иң элек ул бер генә минутка да Идеал Шәйхиевны оныта алмый. Идеал Шәйхиев гүя бер адым калмыйча аңа ярып бара. Һәм Гасим Сәләхович теләсә-теләмәсә дә аның турында уйланырга мәҗбүр иде. Уйланып гаҗәпләнергә һәм ирексездән рәнҗергә мәҗбүр иде. Ничек кенә булмасын, башта чын фикереңне әйтмичә яшерү, соңыннан шуны язып чыгу бу егетлек түгел. Бу куркаклык һәм түбәнлек. Аннары ни өчен ул Шәйхиев менә 3 атна инде кафедрага килмичә күренмичә йөри? Намусы кушмыймы әллә? Юк. Ул андый кеше түгел. Салкын, рационалист кеше ул. Намус аның өчен абстракт төшенчә генә. Хәер, килеп күренмәве яхшы да булган икән. Югыйсә, Гасим абзасына аңа дип саклап йөрткән китабын түбәнчелек белән тапшырган да булыр иде. Ярый, Ходай саклаган. Әмма барыбер
аларга очрашырга туры киләчәк. Тик шул чакта бәхәскә кермәскә, керүдән ни мәгънә? Сер сынатмаска, бәйсезлек, тынычлык сакларга иде. Тик шуңа көче җитсен иде аның. Трамвай урам чатына җитеп туктады. Халык төшә башлады. Ул да агымга ияреп төште. Чехов базары аша үткән чакта хатынына дип бакчачылардан 1 кило Виктория җиләге сатып алды. Шуны үзе белән йөртә торган салафан капка салдырды да урам ашасындагы клиникага таба атлады. Башта ул үзен кабул итә торган врачка кермәкче булды, ләкин аның врачы бүген сәгать 2дән генә кабул итә башлаячак икән. Шуннан соң ул ишек алды аша гына авырулар ята торган стационарга узды һәм түбәндә утыручы сестрадан хатынын дәшеп чакыруны үтенде. Сестра аны таный иде, шуңа күрә вакытсызрак килгән булса да сүзен тыңлады. Гасим Саляхович бер читтәрәк торган дермантин тышлы киң генә йомшак эскәмиягә барып утырды. Эшләпәсен салып янына куйды. Шактый кирләнгән кул яулыгын чыгарып, маңгаен, муенын сөрткәләде. Монда таш бина эчендә аз гына салкынчарак иде. Тын алуы да җиңелрәк иде. Озак та үтми, соры халаттан гына Рәмзия ханым да килеп чыкты. Больница киеме кешене гадәттә авыру итеп кенә түгел, килбәтсез итеп тә күрсәтә. Авыру ирләр бу хәл белән ничектер килешсәләр дә, хатын-кызлар, бигрәк тә яшьрәкләре, бер дә килешергә теләмиләр күрәсең. Менә Рәмзия ханым да өстендәге кутсыз халатын гәүдәсенә сыланганчы урап, билен фланель билбавы белән шундый кысып бәйләгән, озын аяклары да, җәелә төшкән ян башлары да, тулы күкрәкләре дә йомры калку булып бик ачык беленеп тора. Кыскасы, эссе дип тормаган, сакларга тырышкан фигурасын. Шулай ук бакыр тесенә кертеп буяган чәчләренең прическасы да һаман шул килеш, матур килеш тора икән әле. Озын чарак куллары да әнә нинди ак, йомшак, теше генә бер истә аңкый үзләреннән. Әлбәттә, хатынының шушылай пөхтә, чиста, чибәр булуына һәрбер җаны бар ир сокланмыйча, хәтта дәртләнмичә калмас иде. Әмма Гасим Саляхович Рәмзия ханымның бу кытыртып торырлык килеш-килбәтенә гүя бөтенләй игътибар да итмәде. Хәер, игътибар итте итүен, ләкин гаҗәеп бер салкынлык һәм битарафлык белән генә. Гүя хатынының бу байлыклары бер дә аның өчен түгел иде. Хәтта көнләшү дә кузгалмады аңарда. Кузгалырга иренде ахырсы. Әмирхан Еники. Тынычлану. Янәшә утыргач, Гасим Саляхович күрешергә килгән ир буларак башлап үзе сүлпән генә сорады. Я, ничексең? Хәлең? Рәмзия ханым да гадәтенчә туры гына яхшы яки начар дип әйтмичә, башта әзрәк зарланып алды. Үткән төнне начар йоклаган икән, шуңардан бүген менә башы авырткан. Ә хәзер үтте кебек. Әлбәттә, үткән булырга тиеш. Кайчан чыгасың дип сорады ире, тезләренә таянган килеш кенә. Ахырысы озак тотмаслар дип зарланды Рәмзия ханым. Урын кирәк диләр. Үзләренең берәр дус ишләренәдер инде. Бөтен җирдә булат җаным. Нигә? Үзеңнең чыгасың килмимени? Килсә дә бит, бер кергәч барысын да белеп чыгасы иде. Кат-кат кирип булмыймын да. Врачлар белеп чыгара торганнардыр инде. Сиңа шул врач сүзе генә сүз диде Рәмзия ханым турсая биреп. Ә минем хәлемдә кайгың юк синең. Гасим Саляхович дәшмәде. Сүз көрәштерергә аның һич кенә дә теләге юк иде. Врачлар турында әйтүдә кирәк булмаган. Ни пычагыма. Менә ул көн аралаш диярлек китә, Рәмзиянең бер генә тапкырда аның үз хәле турында сорашканы юк. Ничек яши ул ялгызы? Үзен ничек хис итә? Эшендә ниләр бар? Ник бер юри генә сорап карасын? Бәлки зарланганны көтә торгандыр. Гасим Саляхович зарлана алмый һәм иң гаҗәбе нәкъ менә хатынына зарлана алмый ул. Сәбәп моны аңлатуы да читен. Кыскасы, үзеннән күп яшь һәм шактый ваемсыз хатынын борчымаска теләп, бәлки аның алдында дәрәҗәсен төшерүдән куркып та, ул Рәмзиягә эше хезмәте бигрәк тә сәламәтлеге турында зарланудан һәр вакытта тыелып килде.
Һәм шушы нәрсә ничектер ирексездән аның гадәтенә дә кереп калды. Куанычын уртаклаша ала, әмма кайгысын юк, сөйли алмый. Ләкин бит сөйләмәсә дә, сизәргә, күрергә мөмкиндер инде кешенең йөзенә карап та. Сукыр булмаса. Хәер, күрсә дә бәлки әһәмият бирми торгандыр. Кем ул ир дигән кемсә? Эш аты. Аттан да бит кәйфен ничек берәр җирен авыртмыймы дип сорамыйлар. Селкенәме? Селкенә, тартамы? Тарта, тагын ни кирәк? Рәмзия ханым малае турында сорады. Радиктан хат юкмы? Юк. Бу ни эш? Киткәннән бирле бер хаты юк. Син шул бала өчен борчыласыңмы әзрәк? Бала түгел, җиткән егет, диде Гасим Салахович. Ата диген инде, бу хәтле дә таш йөрәк булырсың икән. Мин аның исән-сау кайтуына ышанам, диде Гасим Салахович, ничектер бер кистереп. Рәмзия ханым иреннәрен кысарга мәҗбүр булды. Тик бераздан гына үз алдына хафалангандай, акчасы да җитмәс инде балакаемның дип куйды. Җитмәсә, телеграммасы килер, борчылма. Акчадамы ни эш? Менә көннәр бик кызуга китте әле. Гасим Салахович эшләпәсен алып җилпенә башлады. Бите аның тимгел-тимгел кызарып һәм бүртенеп тә киткән төсле иде. Аннары кинәт кенә сүнгән хәлсез тавыш белән мин кайтым инде булмаса диде. Нигә? Миңа бер нәрсә дә алып килмәдеңме ни, диде Рәмзия ханым аз гына көлемсерәп. Да, бөтенләй онытып җибәргәнмен. Гасим Салахович артындарак торган салафан капны алып хатынына сузды. Виктория, әле генә базардан алдым. Рәхмәт инде. Ә мин кушканны китердеңме соң? Нәрсә иде ул? Минем шелтәр бюстгальтерымны. Нәрсә? Бюстгальтерны дим, шелтәрен. Гасим Салахович һич нәрсә аңламыйча, кашларын җыерып хатынына карап тора башлады. Бюстгальтер. Бик мәгънәсез бер әйбер турында сүз бара түгелме? Каян белсен, хәтерләсен ул аны? Шундый бер шүпне. Рәмзия ханымның кинәт аңа ачуы килеп китте. Нәрсә син аңгыра сарык шикелле миңа карап торасың? Бюстгальтерның нәрсә икәнен белмисеңме әллә? Белмим, диде Гасим Салахович хатыннан күзләрен ала алмыйча. Нигә? Студенткалар түшендә бердә күргәнең юкмы ни? Диде Рәмзия ханым юри шаркылдап. Гасим Салаховичның йөзе каны качкандай кинәт агарынып китте. Әллә һава җитмәгәннән, әллә нидер әйтмәкче булып авызын ачты, нигәдер бик кызганыч итеп бер елмаеп талды. Әмма ни дә булса әйтә алудан узган бер хәлдә авыр гына торып, бөкрәеп, ишеккә таба атлады. Аяк атлаулары бик сәйер, бик кыюсыз иде аның. Хәтта Рәмзия ханым да моңа игътибар итте. Ләкин ирексездән борчылып куйса да, ирен шулай да туктатып тормады. Әмирхан Еники. Тынычлану. Яшь галимнең бу уңышлары Гасим Салаховичта ирексездән бер кадәр көнчелек уятса да, ул шуңа карамастан аның өчен куана иде. Ярый, ул үзе кандидат кына булсын, фәндә зур казанышларга да ирешмәсен ди. Ләкин дә бит идеал аның шәкерте. Аның кул астында шәп галим булып өлгерде бит әле яңа бистә малае. Шәйхиев үзе бу хакта ничегрәк уйлый торгандыр. Ул кадәресен Гасим Салахович белми иде, әлбәттә. Алай гына да түгел. Гасим абзаң нәкъ менә хәлфәләрчә Шәйхиевне үз урынына кафедра мөдире булып калачак бердән-бер лаек кеше итеп тә саный иде. Тик Шәйхиев үзе генә ни өчендер моңарча мөдирлеккә бер дә омтылыш сиздермәде. Ихтимал, аңа мәшәкатьле эшкә башын тыкканчы фән белән шөгыльләнү һәм лекциялар укып кына йөрү файдалырактыр. Шуны артыграк күрәдер. Әмма Гасим абзаң тагын үзенең бер катлылыгы белән моны шәкертнең хәлфәсенә конкурент булырга теләмәү дип кенә карый иде. Һәм дөресен генә әйткәндә, яшь галимнең мөдирлеккә ашкынып тормавы Гасим Салахович өчен бик тә әйбәт иде. Һич югы тагын бер 4 ел мөдирлектән төшмичә утырырга кирәк иде әле аңа. Озын сүзнең кыскасы, Гасим Салахович үзенең кул язмасын идеал Шәйхиевтан укытырга булды.
Иң кулай кеше шул, әгәр баш тартмаса. Хәер, ни өчен баш тартырга тиеш? Юк, тартмас, күрсәтмәс ул андый сансызлыкны кафедра мөдире Гасыйм абзасына. Тик җаен форсатын туры китереп, дәрәҗәне төшермичә генә сөйләшергә кирәк иде үзе белән. Һәм Шәйхиев аның янына кереп, бер сөйләшеп утырганда, Гасыйм Сәләхович сүз ахырында гына сорады аңардан. Идеал Ибятович, әгәр мин сезгә бер эшемне карап чыгарга бирсәм, ничек, вакытыгыз булырмы? Һәр вакыттагыча яхшы кара костюм, чиста ак күлмәк кигән, арык кына урта буйлы, какча битле, әмма калку маңгайлы Шәйхиев үз нәүбәтендә тыныч кына сорады. Нәрсә ул? Донбасс турында. Дөресрәге, татарларның Донбасс шахталарына кай заманда бара башлаулары турында, ничек дим, тарихи бер күзәтү. Исеме дә Донбасста татар шахтерлары дип атала. Күләме зур түгел, вакытыгызны күп алмас дип уйлыйм. Шәйхиев дәшми торыбрак тагын сорады. Минем бурыч нидән гыйбарәт? Сездән мин идеал туган бер генә нәрсә ишетәсем килә. Кул язма шушы хәлендә нәшрияткә тәкъдим итәрлекме түгелме? Шәйхиев көлемсерәп куйды. Нәшрият үзенчә хөкем итәчәк. Әлбәттә, сүз бары тәкъдим итеп карау турында гына бара. Мин моны үзем дә эшли алам, билгеле, ләкин сез бит нәшрият белән күбрәк эш иткән кеше. Аларның таләпләрен яхшырак беләсез. Шәйхиев бераз гына уйланып торды. Аннары яхшы диде һәм папканы кулына алды. Карап чыгармын. Рәхмәт туган, диде Гасыйм Сәләхович һәм шуның белән сүз дә бетте. Шактый ук коры килеп чыкты бу сөйләшү. Шул сәбәпле киңәшегез фәлән булса дип тә сүз озынайтып тормады. Тик Шәйхиев чыгып киткәч кенә артыннан көрсенеп, үзенә күрә түгел егет дип калды. 3 көннән соң яшь профессор кул язманы китереп тә бирде. Эшне тиз тотарга ярата иде ул. Папканы дипломат дип йөртелгән яңа сай гына тартмадан чыгарып, укыдым диде. Минемчә бу хезмәтегезне нәшрияткә тәкъдим итәргә ярый, Гасыйм Сәләхович. Рәхмәт туган. Биреп карыйм алайса. Бирегез. Гасыйм Сәләхович әз генә сүз таба алмыйчарак торды. Бәлки, замечаниеләрегез бардыр, Идеал Ибятович. Мин рәхәтләнеп дигәндәй, әзер. Шәйхиев бик мәгънәле генә итеп елмайды. Сез бит миннән бер генә нәрсәне ишетергә теләдегез, Гасыйм Сәләхович. Шулай түгелме? Анысы шулай инде. Мин канәгать. Тагын бер мәртәбә рәхмәт сезгә. Аннары әзрәк вакытны сузар өчен генә аны-моны сөйләшкәләп утырдылар. Бер 5-6 минуттан Шәйхиев каядыр ашыккандай сәгатенә карап алды да, торып, баш кагып кына чыгып китте. Күрәсең, бу сөйләшүдә Гасыйм Сәләхович көткәнчә булып чыкмады. Янәсе ул бер генә нәрсә ишетергә теләгән. Бу кадәр коры рәсми булыр икән кеше. Бигрәк тә аның мәгънәле генә елмаюы Гасыйм Сәләховичка бер дә ошамады. Хәтта билгесез бер борчылу да тудырды. Әмма соңыннан Шәйхиевнең тәкъдим итәргә ярый диюе бушка булып чыкмады. Кул язманы нәшриятта кабул иттеләр. Бик озакка сузмыйча укыдылар, ошаттылар, кемнәндер рецензия да яздырып алдылар. Гүя кул язма тышындагы исеме белән үк үзенә юл ачты. Һәм менә 1 ел үтүгә күптән түгел дөньяга басылып та чыкты. 120 битлек, катыргы тышлы, кулга тотарлык бер китап һәм бу китап Гасыйм Сәләховичка чын канәгатьләнү белән бергә рухи бер җиңеллек тә китерде. Ниһаять, җаны тынычланып, үзенә ышанычы артып, өметләре яңадан кабынгандай булды. Бит аның яшенә җиткән һәм кафедра мөдире булып торган кеше өчен моның әһәмияте кичкенә түгел. Баскан урынында әле селкенмичә нык торырга була дигән сүз.